Бара. Менә мин үзем авыл егете, авыл малае, барыбер да гаиләдә татар телендә иң беренче сөйләшү. Менә без теге тел бетү мәсьәләсе турында сөйләшәбез икән, мәктәпләрдә татар теле укытмау кыскартыла дибез бит инде. Ышаннан гына түгел. Әгәр дә гаиләдә иң беренче менә дәүләт, име, гаилә аерым бер дәүләт. Менә мин остазым Салават абый Фәтхетдиновның фикере белән бу очракта килешәм. Ул әйтә, гаилә ул үзе бер дәүләт. Гаиләнең бар гаилә башлыгы, аның финанс министры, халкы бар. Шулай бит име? Ул да булса ир кеше, хатын, балалар. Әгәр дә гаиләдә ниндидер бер төрле тәртип булмый икән, гаиләдә бер төрле менә шушы татар телендә сөйләшү булмый икән, син аны зур дәүләттән сорый алмыйсың бер ничектә. Синең гаиләңдә ниндидер миллилекне куллану юк икән, миллилек сыйфатланы шул ук менә татар халык җырларын тыңлау юк икән, гел шушы Инстаграмга, гел шушы социаль челтәләргә кушылып, гел Европа стилен генә карап, күзәтеп, күрсәтеп баланы тәрбияләсең икән, монда инде сорый алмыйсың син анда, нишләп син миллилеккә каршы, нишләп син милли бизекләр таләп итеп булмый. Таләп итеп булмый. Үзең гаиләдән таләп итмәсәң, үзең шушы әйберләрне кулланмасаң, менә бер ничектә син алдагы буыннан таләп итә алмыйсың. Менә мин бер Шәмсия Җиһангированың ялгышмасам шигырендә мондый юллар бар дип бер көнне генә каядыр күрдем әле. Син үзең, тәгаен әйтә алмыйм инде мин аны хәзер. Син үзеңне татар димә. Әгәр менә теге иштәлеңне әйтәм, син үзеңне татар дип мактанма, әгәр дә синнән соңгы килгән буын үзенең газиз туган телен, тукай телен онытса дигән. Син татарлыгың белән мактана аласың, әгәр дә синнән соң килгән буын шушы татарлыкны, шушы миллилекне алып бара алса. Менә минем әтием, әнием, минемчә без татар дип әйтә ала торгандыр. Чөнки мин барыбер да татар телендә сөйләшәм, миллилекне сакларга тырышам, татар халык җырларын тыңлыйм, җырлыйм. Менә миннән соңгы буын өчен мин җавап бирергә тиешле инде. Эльмира, менә сәхнә костюмнарыгызны кем тәгаенлый? Күбрәк миндер инде. Рафил минем белән ул очракта килешә генә. Кая барсын инде ярат. Мин нәрсә әйтәм, шуны кия инде ул. Менә шул ук әлеге баягы милли костюмнарыгыз бармы? Бар. Юк дип әйтә алмыйм. Бар, милли костюм бар. Бу нисбәттән тагын бер генә фикер әйтәм. Узган ел түгел, аннан алдагы елны без хәтта концерт программасы оештырдык. Концерт программасының исеме була инде, җыр исеме белән генә аталды. Аның мәгънәсе шунда иде ки, безнең алып баручы кыз, минем төркемдәшем инде ул Ирина исемле, ул изли, нидер изли, шушы концерт дәвамында име моң изли, булып чыга ул, җыр изли. Җыр, яңа җырыгызның исеме ничек? Яңа җырның исеме Яраттырганым син дип атала. Премьера. Илдар Ногманов көе һәм сүзләре. Әйдәгез тыңлап карыйбыз. Әйдәгез.